Махсус хәрби операцияга өлешчә мобилизация буенча чакырылган егетләрнең беренче юлы дәвам итә. Россия президентының еллык юлламасында әйтелгәнчә, хәрбиләр 6 айга бер тапкыр 2 атналык отпускка кайта. Татарстанлыкларның бер өлеше узган атнада кайтты. Тагын бер атнадан районнарда яңа төркемне көтәләр. Республикада хәрбиләрнең ялын оештыру буенча бурычны Рөстәм Миңнеханов узган атнада Шимбә киңәшмәсендә ук куйган иде. Балалар һәм гаиләнең бергә булу мөмкинлеге күздә тотыла. Бу атнада Алия Хәйретдинова ялдагы ир-егетләр белән очрашты. Салкын түгелме? Капюшон кидерейме? Сәләховларның гаиләсендә бу көннәрдә бар нәрсә башка төрле, хәтта ишек алдындагы карны көрәүдә. Чөнки әтиләре Алмаз махсус хәрби операция зонасыннан ялга кайтты. Һава десанты гаскәрләрендә хезмәт иткән 35 яшьлек егет өлешчә мобилизациягә эләгеп, узган ел ахырында анда китә. Эштәгән әтү балалар да, өйдәгеләр дә барсы да сагындырды. Бар шаны бетеп булмый, кайткан әйткәнгә теге елән бетеп булмый. Иң сагындырганы туган якның һавасы ди Алмаз. Әле узган ел әтисе белән бергә утырткан алмагач ботакларын да сыйпап куя. Өчтүп бергәләп утырттык. Мен кайтышларга барсы да үсәр дип уйлыйм инде. Тегеләрдә бирә башлардык. Әнисенең шәйгә дәшүе, җылы кычагы, тулы гаилә булып түгәрәк өстәл янында җыелулары барысы да төш кебек әле ди Алмаз. Анда хәрби тормышка тиз ияләнәсең ди ул. Донбасста хезмәт итә. Барсында бетереп җыенып кайтырга кирәк башта. Безгә көч бирә инде шулык. Өйдәгеләр инде, балалар, әти-әни, барлык көткән кешеләр. Миннән дә олы кешеләр бар анда. Даже 57 яшьлек кешеләр дә бар. Барлык бетеребез шул брат дип йөрибез инде без. Гражданскийлар сүз чыгармыйлар. Рәхмәт, рәхмәт дип кенә. Алар инде шул 14нче елдан сугышта бит инде. Безнең булашканны ярдәмне күрәләр. Алар шул ватан алдындагы бурычларын үтәмәй хәлләре юк. Шуның өчен дип киттеләр. Без аларны шул җиңеп кайтуларын көтәбез инде. Җиңеп кайтсыннар. Безнең өчен герой. Безнең өчен горурлыгы, горурланабыз аның белән. Бу көннәрдә балалар гел әтиләре янында 2 атна өйдән генә укыйлар. Лилиясе алдыннан төшми дә. Консен аны көткән, шылтыратканын, ул әйтә, сагындым дип, әзрәктән кайтам дип диде. Минем әти герой. Күрдем дә аны шаккаттым. Аны обнятым со всех сил. Поцеловала. Үзе мине 3 раз поцеловал. Россия президенты күрсәтмәсе нигезендә егетләргә 6 айга бер тапкыр 2 атна отпуск бирә башладылар. Хәрбиләр Татарстанның Балташ, Питрәч, Тукай, Койбыш, Сарман башка районнарына кайтты. Сарман егете Илвар Ильясов рота командиры, танк училищесын тәмамлаган 27 яшьлек егетне бу арада көндә район мәктәпләренә чакырып торалар. Ул аларга хәрби тормыш, мина, сапер көрәге, Калашников автоматы турында сөйли. Сума, песокма, салканма, пычракма никогда не откажет. И без ватаныбызны менә саклыйбыз. Сарманның бу мәктәбендә укучылар хәрби якташларына хатлар язган булалар. Алар Илварга да барып ирешкән. Минем менә даже землянкада ул рәсемнәр әленеп тора. Спасибо, солдат дип язалар, это безне за душу берет. Туган җир сагындыра инде ул көнне туган җир тарта бит инде үзенә. Безгә әйтәләр, без военный кеше булгач, где бы ты ни находился на территории России, ты дома. Без Койбышка юл тоттык, аларның да ялга кайткан якташлары бар. Шуларның берсе техника җине кагылган Аяз Нигъмәтҗанов. Махсус хәрби операция зонасыннан кайтуга кыш буе хуҗасыз торган машиналарын ремонтлый башлаган. Улы Әнвәр гел әтисе янында бетерелә. Иске шашкап егете Аяз Нигъмәтҗанов кечкенәдән игенче булырга хыялланган. Әнисе баш агроном, шуңа җәйләрен кырдан кайтып кермәгән. Соңрак фермер булып китә, 40 гектар җирдә иген үстерә, мал асрый. Ялы язгы кыр эшләренә әзерлек вакытына туры килде. Үзе әзерләнә алмаса да, эшләрен ышанычлы авылдашларына тапшырырга өлгерәчәк ул. Әтиләр дә хезмәт иткән, бабайлар да хезмәт иткән ул. Шуңа күрә безнең семья эшендә, безнең халкыбыз эшендә хәрби хезмәттә булып кайту дәрәҗәле әйбер дип санала. Бүген көндә менә иптәш фермерлар бар. Җирләрне шуларга передавать итәрмен дип уйлыйм, әкренләп. Временно пока бу специальная военная операция беткәнче. Без дә бармагач кем барсын инде. Кемгә калабыз инде.
Атын кызларына сәшәргә тиеш балалар белән, ирләре качып беткәч. Уразаның беренче көннәре, улым кайткан куанычлы көннәр. Аязның әнисе Илһамия ханым ифтарга дип өстәл хәстәрли. Улы киткәннән бирле аны уйлап, исәнлеге өчен дога кылмаган көне булмый. Әни мин качып җирмим каяда диде. Повестка килсә, әни мин барам. Мин егет булып мине тәрбияләгәнсең, әни минем белән горурлан. Насыйп булса, ягъни сәм яни качып җирмим диде. Беренче булып китүчеләрнең һәм кайтучыларның ялы киләсе атнада тәмамланачак. Якыннары инде хәзер үк сагына башладык диләр. Куен кесәсенә салып җибәрәсе дога хатларын әзерли башлаганнар. Син дә шулай сагына калсаң, карама җилләреңә. Алия Хайретдинова, Инзилә Хусаинова, Данил Филатов, Ләйсән Сәитова. Адымнар.